Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Яңа гасыр телеканалында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Зиятуллина булармын. Бүген безнең программада тапшыруыбызны татар яңалыкларыннан башлыйбыз. 2021 елның халык санау нәтиҗәләре буенча Рәсәйдә 16 миллион 600 мең кеше үзенең милләтен күрсәтмәгән. Менә безнең татарның саны шул санда эзләйбез. Milli Şura рәисе Васил Шәйхразиев Башкортстандагы татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре белән очрашты. Әгәр дә безнең инде һәрбер халык саны алу вакытында biz ümitlənəbiz, barsa da dürüst işlərlər, barsa da dövlət küləmində uylarlar deyib, mında bitin dövlət küləmində uylav yox, mında urlav bara. Равил Фәйзуллин исемендәге музей, Балык Бистәсе районыннан безнең репортаж. Равил абый инде ул безнең күренекле якташыбыз, халык язучысы, біз андый якташларыбыз белән бик нык горурланабыз. Рамис Садиев истәлегенә багышланган 10-нчы бөтен Россия турниры Ульяновскида. Мы сегодня проводим турнир в память о человеке, который внес огромный вклад в развитие борьбы на территории нашего региона, в самой физкультуры, самого спорта на территории нашего региона. Милләттәшләребезне берләштерүдә татарлар тапшыруы зур көч куя. Халык саны буенча без татарлар Россиядә 2нче урында. Татар дөньясында көн саен бик күп яңалыклар, бихисап чаралар уза. Тапшыруыбызны шуннан башлыйк. 16 январдан 19-на кадәр Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессының Milli Şura рәисе Васил Шәйхразиев эшлекле сәфәр белән Байкал Артык районында булачак. Сәфәрдә милләттәшләребез Ерак Көнчыгыш федераль округы татар иҗтимагый оешмалары вәкилләре белән очрашу, Чита шәһәре мәчете, сәүдәгәр Рахматулла Нигъматуллин йорты белән танышу һәм башка чаралар каралган. Бу хакта татарлар тапшыруында тулырак җиткереләчәк. Узган елның соңгы көнендә 2021 елгы җанисәп нәтиҗәләре игълан ителде. Әлеге саннар татар тарихчылары һәм җәмәгать эшлекләрендә нинди фикерләр тудырды? Бу хакта Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең фикере. Әгәр дә сез саннарга игътибар итсәгез, 10нчы елда бу нәтиҗәләр буенча 5 миллион 600 мең кеше үзенең милләтен күрсәтмәгән булса, 2021 елның халык санау нәтиҗәләре буенча Рәсәйдә 16 миллион 600 мең кеше үзенең милләтен күрсәтмәгән. Менә безнең татарның саны шул санда эзләйбез. Бүгенге көндә илебездә Россиядә 5 миллион 500 мең кеше. 16 миллион 600 кеше бу стат мәгълүматлары нигездән караса, үзенең милләтен күрсәтмәгән. Димәк, менә бу ковид безнең мәкерле дошман һәм пандемия аркасында 2 тапкыр әлеге җанисәпнең сроклары үзгәрү сәбәпле безнең барлык халкыбызга да барып җитмәделәр. Дәвам итәрбез. Кыргызстанның Бишкек шәһәрендә эшләүче Туган тел татар-башкорт оешмасы быел үзенең 35 еллык юбилеен билгеләп үтәчәк. Шул уңайдан оешманың ветераннары өлкән буын вәкилләренең очрашуы узды. Гөлсинә ул берүзе бер кеше дә түгел. Менә шушы минем командам, өчен бөтенебезгә дә шулай гел, шулай бергә булыйк, бердәм булыйк. Или без юкса, да, как правильно сказать, халк дают. И я вот хочу, и Равиля бы уже сказал, что мы должны наши традиции сохранять, наш язык сохранять. Вот, не только среди старшего поколения, но и среди младшего поколения, среди молодых. Милләттәшләребезне берләштерүдә сез дә үз өлешегезне кертә аласыз, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарларның яңалыклары, зур чаралары, башлангычлары хакында мәгълүмат булса, безгә җибәрегез. Адрес экранда. Дәвам итәбез. Бөтен дөнья татар конгрессының Milli Şura рәисе Васил Шәйхразиев Башкортстандагы татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре белән очрашты. Җыелышта 2023 елга эш планы, җанисәп нәтиҗәләре турында сүз барды, бурычлар буенча фикерләр әйтелде. Җитәкчеләр үз оешмаларының эшчәнлеге турында чыгыш ясады. Иң бер чыганы татарлар һәм башка милләтләрнең саны кимү дисәк, дөрес булыр. Тулырак хәбәрчеләребез әзерләгән видеоязмада. Баратна bir akniga барып, федераль округ өлкәсенә барып,
Менә үзебез эшлибез. Бер караганда 22 ел турында без күп сөйләдек. Васил Шейхразиев Уфада узган очрашуында үз чыгышын 2022 елның соңгы көннәрендә игълан ителгән җан исәп нәтиҗәләренә багышлады. Милләтләр арасында без бит нәһә Татарстанда да шулай карыйбыз, Удмуртиядә карыйбыз, иртәгә барабыз. Ижауны һәрбер субъекттә мин шулай итеп күрсәтәчәкмен. Нишләп нәрсә булганында 2 милләт орта алган, калган милләт монда үрчемиме, һава туры килмеме, су туры килме? Октанда карагыз әле. Бу бит бер караганда теге татар халкы иң күп югалтуларның халкы булды бу переписта. Беренче урында урыслар 5 миллионнан артык язылмаган. Безнекеләр 400 меңнән артык калганнар китәләр дә һәрбер милләт үзенең. Икенче караганда безнең халык саны күп кенә өлкәләрдә арта. Монда халык саны арта, безнең халыкларның саннары артмый. Ни өчен? Васил Гаязовичның борчылып үзебезнең милләтебезнең саны кимү турында чыгышын тыңладык. Һәм монда шуннан да әйтеп китәргә кирәк, безгә яңадан үзебезнең эшчәнлеккә карарга аның турында мин үземнең чыгышта да әйтеп киттем. Чөнки менә без милли оешмалар һәм безнең уставта да язылган безнең төп эшебез телебезне саклап калу, гырыф-гадәтләребезне саклап калу, гомумән милләтебезне саклап калу. Әгәр дә инде шушы халык сан исәпкә алу сәбәбендә татарлар саны кайсыдыр төбәктәме, Башкортстанда булсынмы, бүтән төбәктә булсынмы, әгәр дә халык саны кемегән икән, значит, безнең дә эшебез нәрсәдер җитеп бетмәй, значит, җитешсезлекләр бар. Без инде бу сөйләшүдә ничектер фикер алышканда нәрсәне нигез итеп алырга, бу кимүнең сәбәпләре нәрсәдә дигән сорауларны куйдык. Һәм аларга әлегә җавап таба алмадык. Минемчә, тарихны өйрәнүчеләр, шулай ук дәүләт эшлеклеләре, һәм шулай ук гомумән гади халык та моңа җавап бирергә тиеш. Ни өчен шулай килеп чыкты? Ни өчен безнең милләтебез кими? Бәя бирергә кирәк беренчедән. Икенчедән, хактан да, әгәр дә безнең инде һәрбер халык саны алу вакытында biz ümitlənəbiz, barsa da dürüst işlərlər, barsa da dövlət küləmində uylarlar deyib. Mında bitin dövlət küləmində uylav yox, mında urlav bara. Mında aldav, urlav degen söz. Urlaylar, urlagan əybir bilən, dürüstlük bilən yasab bulmay. Mında aldamıylar, mında urlaylar. Минем уемча, бүгенге көндә Башкортстан татарлары үзенең милли үзен саклап калыр өчен 5 моментка таянырга тиешләр. Беренчесе ул дин, икенчесе тел, өченчесе милли гырыф-гадәтләр, милли әхлак һәм тарихи аң. Менә шул якларга без басым ясасак, киләчәктә үзебезнең йөзебезне дә, милләтебезне дә саклап калырбыз, иншалла. Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шейхразиевның эш сәфәре Башкортстанның Нефтекама шәһәрендә белем күп профильле мәктәп-интернатта дәвам итте. Балалар кунакларны яңача техник җиһазларның эшчәнлеге белән таныштырды. Васил Шейхразиев Нефтекама дәүләт филармониясының Кайтаваз татар эстрада төркеме эшчәнлеге белән дә танышты. Нефтекама дәүләт филармониясының Кайтаваз татар эстрада төркеме солистлары Бөтендөнья татар конгрессының бүләкләренә лаек булды. 1998 елда ачылган филармонияда 6 иҗат төркеме эшли. Шуларның берсе Кайтаваз татар эстрада төркеме. Шулай ук милли шура рәисе Нефтекама шәһәренең Җәмигъ мәчетендә булды. Шәһәр кунаклары өчен мәчет төзелеш сәнгате һәм милли мәдәният һәйкәле экскурсия программасы пункты буларак кызыксыну уята. Бу мәчет шулай ук шәһәрнең рухи тормышының үзәге һәм гыйбадәт кылу урыны булып санала. Яшьләр бик күп килә, балалар күп киләләр, дәресләр, имтиханнар бирәләр бездә. Бәйгеләр оештырабыз, оешмалар шундый эшлиләр. Яшьләр белән, балалар белән, кичкенә сабыйлар белән бөтенсен эшлибез. Ял көннәрендә ял көн мәктәпләре эшләп торалар, монда кичкенә сабыйлардан алып, 14 яшькә кадәр балалар әти-әниләренең гаризалары язу аркасында йөриләр. Дәвам итәрбез. Ләйсән Асадретдинова, Рүзел Имамов, Татарлар, Башкортстан Республикасы.
Мен бақытлы. Бүгінгі күнде тағында мен бақытлырақмын. Бақытлы болуым менің татар болып дүнияға келуім. Татар халқы, татар милләті мен үшін ең қадірлі, ең затлы халық. Ол енді ең ілік біріншіден мені татар етіп дүнияға кетірген халық. Мені генә түгел, мен енді бәләкәй, біздің зор биік дахиларымыз болған. Ғабдулла Тоқай кебі. Татар халқы өзінің тырышлығы білән инсаният, кішілік мәдәниетінің өсуіне үлеш қошқан халық. Өзінің саплығы білән, өзінің вүжданы білән дәулетшілігін сақлаған халық. Ватанын сақлаған халық. Өзінің татарлығын бірді жоғалтмаған. Дүниядағы халықлар, мен ойлаймын, татар халқын алар білелер, Татарстанны да білелер. Енді Татарстанны, татар халқын алар тағында яқшырақ білсін деймін. Ол халықның басып озған yolların, anın tarixin, Tatar halkının şanlı tarihi de var. Facialı tarihi de var. Alar şunu da anlasın diyemin. Çünkü alar da bir insan, alar da kişi balası. Alarının içinde rahatta yaşayanlar var. Yaxşı günde yaşayanlar var. Lakin o günlerge erişe olmayanlar da var. Şunun için ben birden bir menin tilegim endi siz aytып oturasız. Dünya halkı Tatar halkın tağında yaxşırak anlasa eken. Siz Tatarlar topşırıwan qaraysiz programmabızның ikinci өлешендә. Рауил Файзуллин исемендәге музей, Балык Бистәсе районыннан безнең репортаж. Рауил абый инде ул безнең күренекле якташыбыз, халык язучысы. Biz андый якташларыбыз белән бик нык горурланабыз. Рамис Садыев истәлегенә багышланган 10-нчы бөтен Россия турниры Ульяновскида. Мы сегодня проводим турнир в память о человеке, который внес огромный вклад в развитие борьбы на территории нашего региона, в самой физкультуры, самого спорта на территории нашего региона. Балык Бистәсе районы Балташ авылында Татарстан Республикасының халык шагыйре Рауил Файзуллин исемен йөрткән мәктәптә аңа багышланган музей салоны ачылды. Музейда халык шагыйренең шәхси әйберләре, китаплары, фотосурәтләре, төрле документлар тәкъдим ителгән. Ачылыш тантанасында күп санлы кунаклар булды. Безнең репортаж. Кунакларны шәк-шәк тоткан милли киемле кызлар һәм гармун баян таккан ир-егетләр каршы алды. Язучылар, газета журналларының баш мөхәррирләре, җәмәгать эшлеклеләре, республиканың иҗади шәхесләрен бергә җыйды бу чара. Иң беренче буны аның уже 1740 елга Фәйрүз дигән Ирак бабасыннан башлана. Файзулла Дайрашев гражданнар сугышы вакытында һәлак була. Шәҗәнәне карасаң, анда синең үзеңдә тормышыңны карыйсың. Үзенә максат итеп куйган язучы булам дип. Музейда Рауил Файзуллинның шәхси әйберләре, фотосурәтләре, китаплары, төрле документлар тәкъдим ителгән. Экспонатлар арасында язучының мәктәптә чактагы көндәлеге, нәсел шәҗәрәсе аерым игътибарга лаек. Экспозицияда аның эш стәле, урындыгы һәм басма машинасына кадәр бар. Кунакларның игътибарын аеруча 1944 елгы фотосурәт җәлеп итте. Сугыш чорында төшерелгән сурәттә Рауил Файзуллинга 8 ай. Музейда аның тормыш юлы да, иҗаты да урын алган. Бик күп җөрелде СССР буйлап, чит илләргә күп чыгды. Ул вакытта чит илләргә чыгару шактый кыен иде. Һәм дә бик күп минем архив бай дип саныйм. Менә бунда куелган әйберләрне bundan bir өлешеңрәдер ул. Мин уйладым, әйтәм, нишләп булар минем теге күрсәтер халык белән нигә аны халыкка күрсәтмәскә, нигә аралашмаска, алар бит хезмәт итсеннәр. Хәзер нәкъ шулай килеп чыкты да. Авылда шушындый музей инде ул бераз авылны саклау, бераз мәктәпне ныгыту дип әйтимме. Бу минем төп максатлардан берсе иде. Музей Рауил Файзуллин исемендәге мәктәптә ачылды. Язучы исемен ул 2003 елдан бирле йөртә.
Ул укыганда авылда 300-дән артык мәктәп баласы булган. Хәзер исә биредә 25 укучы гына. Шулай да мондый музейлар яшь буын өчен аеруча мөһим. Хәлдә булган чакта, күреп торган чакта, аның музейны ачу бит менә яшьләр өчен бик зур хөрмәт күрсәтү үрнәк булып тора менә. Менә мин дә шундый булам дип, менә мине дә шулай хөрмәтләр. Язучы өчен ул бик зур өндәүче. Менә шул бик матур менә булышкан, катнашкан, мәдди ярдәм иткән кешегә бик зур рәхмәт менә. Рауль Фәйзуллинга багышланган музей салонны оештыру өчен Татарстан Республикасы президенты хакимияте җитәкчесе Әсгать Сәфәров йөкләмәсе буенча Татарстан президенты карамагындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды финанслаган һәм кураторлык иткән. Фонд җитәкчесе Нурия Хашимова балык бистәсенең якташлык җәмгыяте рәисе дә. Рауль абый инде ул безнең күренекле якташыбыз, халык язучысы. Без андый якташларыбыз белән бик нык горурланабыз. Рауль абый белән һәрдаим элемтәдә торабыз. Музейны ясаганда да музейның аның үз таләпләре бар, архитектурның үз таләпләре бар. Безнең үзебезнең архитекторыбыз, дизайнерыбыз Светлана Алаева без күп мәчетләрне, реставрацияларны аның белән эшлибез. Һәм инде безнең һәр вакыттагыча безнең команда дип әйтик, безнең Державин исемендәге музейның җитәкчесе Фәрдә Гафиулловна нечкәлекләре белән ихлас иттереп, шул кадәр булышып, ул матур иттереп эшләпергә ярдәм итте. Без бер команда булып шушындый матурлыкны тудырдык. Музейда Рауль Фәйзуллин белән бергә балык бистәсендә туып үскән иҗат кешеләре турында шактый мәгълүмат бар. Балык бистәсе әдәбият һәм сәнгатькә кагылышлы бик күп шәхесләр биргән район. Бер генә нәрсәне әйтеп китәм адаш турында. Ул үзенең заманындагы шагыйрьләр арасында менә шигырияткә килеп керде, шул хәтле ата килеп керде. Яшьлек аны әйтермен вундеркинд дип. Çünkü bütün ülken şairler onu yaş çağında şair etip tanıdılar. Hem en yaş bulsa gerek benim yanlışmasam o yazışçılar birliğine alınan kişi. Raul Feyzullin'in kitapları bu bir vagoncu yılları. Şimdi biz bunda kitaplarını kapatlama ettik. Türlü kitaplardan onun şiirlerini hem türlü evirlerini koyduk. Татарстан Республикасының халык шагыйре Рауль Фәйзуллин Тукай бүләген башкалардан иң иртә 33 яшендә алган язучы. Үз вакытында әдәбиятка яңалык булып килеп керә. Аны шигъри фәлсәфәче дип тә йөртәләр. Татар һәм рус телләрендә басылып чыккан 40-тан артык китап авторы, әсәрләре башка телләрдә дә басылган. Аның сүзләренә бик күп җырлар иҗат ителгән. Шагыйрь генә түгел, ул кырлы шәхес. Рауль Фәйзуллинның үзенә идеал итеп алучылардан булучыларда шушы мәктәптә башка аның иҗаты белән яратып чыгып танышучы яки укучы безнең милләттәшләребез дә андыйлар күп һәм алып бар. Без бәхетле халык дип әйтик, безнең андый шәхесләребез бик күп. Менә урыннарда ул авылмы, шәһәрме, аларның менә шушы истәлеген, алар исән вакытта аларны менә мәңгеләштереп, алшулар үрнәгендә яшь буынга яки башкаларга тәрбия бирү бик матурлыгы һәм әлбәттә дәвам итәргә кирәк. Рауль Фәйзуллинга багышланган музейны салон дип махсус атаганнар. Киләчәктә бу урын мәгърифәт һәм әдәбият учагы булыр дип ышаналар. Илгир Хөснетдинова, Татарлар, Балык бистәсе районы, Балтач авылы. Ул үзенең кыска гына гомере эчендә һәр чак кешеләргә ярдәм итеп яшәде. Төбәктә татар милли көрәшен үстерүгә, аңа яшьләрне җәлеп итүдә әйтеп бетергесез зур эш башкарды. Сабантуйлар уздырганда да татар мөхтәриятенең беренче ярдәмчесе иде. Сүзебез Ульяновск шәһәреннән Россиянең спорт остасы, бик күп сабантуйлар батыры Рамис Садиев хакында бара. Озак еллар буенча өлкәнең көрәш федерациясын җитәкләгән батыр истәлегенә багышлап Ульяновскида 10-нчы бөтен Россия турниры булып узды. Сембернең танылган көрәшчесе Рамис Садиев һәм бәйгенең кайбер мизгелләре хакында Рамис Сафин сөйләр. Ульян шәһәре соңгы елларда бөтен Россия халыкара бәйге һәм спорт фестивальләре уздыру мәйданчыгына әверелде. Башка спорт төрләре белән бергә биредә 20 елдан артык татар көрәше буенча да Идел буе төбәкләренең зур бәйгесе үткәрелеп килә. Бүгенге грек-рим көрәше буенча оештырылган ярыш спортның әлеге төре буенча өлкә федерациясенең элеккеге президенты, моннан 10 ел элек фаҗигале төстә вафат булган көрәшче Рамис Садиев истәгенә багышланган. Мы сегодня проводим турнир в память о человеке, который внес огромный вклад в развитие борьбы на территории нашего региона, но и
в самой физкультуре, самого спорта на территории нашего региона. Поэтому хочется, чтобы такой турнир проводился из года в год, участников было у нас больше. Бәйгедә Идел буе федераль округына кергән 11 төбәктән иң көчле көрәшчеләрнең катнашуы турнирның илебездә ни дәрәҗәдә танылуы һәм югары абруе хакында сөйли. Я хочу сказать, что он очень хотел, чтобы Ульяновск развивалось, и в дальнейшем были и чемпионы России, чемпионы Европы, чемпионы мира. Очень хотел. Поэтому он очень стремился, помогал. Поэтому не зря, допустим, скоро у вас построится зал единоборств, и у вас будет свой зал. Узган гасырның 90-нчы елларында өлкәдә әле беренче сабан туйларını оештырганда ничек кенә авыр булмасын, Рамис һәр чак беренче булып ярдәмгә килә иде. Исән чагында ул һәр елны сабан туйны оештыручыларның беренче сафында булды. Когда бы я не обращался к Рамису поддержать, помочь, никогда не слышал от него: не могу, нет возможности. Он говорил-то, какие бы времена трудные не были, а праздник должен быть. И вот в честь его имени, в честь его фамилии мы проводим на праздник Сабантуй борьбу көрәш. Рамис үзенең игезәк ике улын Данис белән Фиделне дә кече яшьтән үк спортка алып килә. Суворов училищесында белем алучы малайлар бүген икесе дә көрәшчеләр киләмендә бил алыша. Ел сайын узучы әлеге бәйгене Рамисның әти-әнисе дә калдырмый. Шөгыльләнәләр анда да. Берсе бокс белән, берсе футбол белән, һәр вакыт заняты. Укыйлар яхшы. Бик каты яхшы укыйлар. Спорт белән занимать итәләр, укулары ошый. Анда тәртип, прямо шатланабыз бик каты анда укырга кергәннәренә. Турнирда 150-дән артык егет иң оста һәм иң көчле көрәшче исемен алу өчен көч сынашты. Беренчелекне Ульяновск командасы алды, икенче һәм өченче урыннарны Пенза өлкәсе белән Мари иле вәкилләре бүлеште. Турнирга берничә көн кала Рамисның дуслары һәр елдагыча аның рухына багышлап шәһәр рестораннарының берсендә зурлап Корбан ашы мәҗлесе дә уздырдылар. Ел сайын корбан салабыз, мәҗлес зыябыз. Бу инде безнең обязанность кебек. Старший товарищ на Рамис абыны хөрмәтләргә, корбан саларга, дага сарарга, оны җимакта булсын сорыйбыз. Ата без менә кеше үлгәннән соң гамәл дәфтәр ябылмый. Ник? Потому что аның туганнары кал, дуслары кала. Менә шул мәҗлесләрдә как раз менә аның искә алу белән Аллаһ Тәгалә иншалла аның аҗр гамәл дәфтәрен ачып иншалла аҗр саваплар языла. Бөтен аҗр саваплар алырга китә, мәктәбезгә китә иншалла. Менә шул мәҗлесләрнең файдасы шул. Халык дөрес әйтә. Әгәр сине бу дөньядан киткәч тә искә алып, яхшы гамәлләреңне хәтерләсәләр, димәк, син бу якты дөньяда юкка яшәмәгәнсең. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Тафин, татарлар. Тапшыруыбызны Ринат Харис шигырь юллары белән төгәллибез. Син безне тудырдың, үстердең, тик сиңа бурычлы мәңгебез. Юк бит ул тагын бер синдәй җир, язың яз, җәең җәй, көзең көз. Ана телебезне, илебезне кадерләп саклап яшик. Сау булыгыз.